الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Җәмәгать, без сезнең белән көн саен эшкә барабыз. Балалар белән, туганнар белән, якыннар белән, әни-әтиләр белән ара төзибез. Аллаһ Субхана ва Тәгалә белән араны төзергә тырышабыз. Пенсиягә чыгабыз. Ләкин көн саен түгел инде. Бер тапкыр гомердә. Ләкин һәрбер гамәл, нинди генә гамәл булмасын, нинди хис белән без эшлибез микән? Эчебездә безнең нинди хис микән йөрәкләребездә? Һәм нинди булырга тиеш микән? Әгәр дә мәсәлән без әйтсәк, Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә, Инна Аллаһа ла яхфа алейхи шәйъун фил арды ва ла фис сама. Хакыйкатьтә ди, җирдә дә, күктә дә Аллаһ субхану ва таалядан бер нәрсә дә яшереп булмас. Бер нәрсә качмый Аллаһ субхану ва таалядан. Бу бер. Икенче Аллаһ субхану ва тааля Муса алейхиссәламгә шундый сүзләр әйтә: "Ва ин таҗһар бил каули фа иннаху я'ламу сирра ва ахфа". Әгәр дә син каты кычкырып сөйләшсәң дә, Аллаһ субхану ва тааля барыбер серле һәм яшеренгән әйберләр мәгълүм ди. Бу 20 сүрә 7 аять. Моннан тыш Аллаһ субхану ва тааля исемнәре Әс-Самиъ Бөтенесен ишетүче. Әл-Басир, бөтенесен күрүче. Әл-Хабир, бөтенесен белүче. Әлбәттә, күрүне дә, ишетүне дә һәм белүне без аңлый алмыйбыз. Хакыйкый мәгънәсен Аллаһ Субхана ва Тәгалә үзе белә. Ләкин бу исемнәрнең безнең тормышыбызга ниндидер әсәр булырга тиеш. Тормышыбызга әсәр китерергә тиеш. Һәм менә нинди хис белән йөрергә тиешбез микән? Иң беренче хис, җәмәгать, ул шул. Аллаһ Субхану ва Тааля даими рәвештә һәрберебез белән. Бу иң беренче хис. Бу аятлардан, бу исемнәрдән карасак, иң беренче нәрсә Аллаһ Субхану ва Тааля даими рәвештә синең белән. Ул сине беркайчан да ташламый. Муса алейһиссалам Фиргавн янына барганда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кала ла тахафа иннани маакума асмау ва ара". Аллаһ әйтте ди, курыкмагыз ди, чөнки мин сезнең белән. Мин ишетәм һәм бөтенесен күрәм ди. 20 сүрә, 46 аят. Бер вакытны сәхабәләр кычкырып дога кылалар, Аллаһыдан сорыйлар. Шул вакытта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи әйтә, сез ишетми торганнардан сорамыйсыз. Хакыйкатьтә, ди Аллаһ субхану ва тааля, сезнең дияләрнең муеныгыздан да сезгә якынрак, ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ишетә, Аллаһ Тәгалә һәрберебез белән даими рәвештә. Шуны онытмаска тиешбез. Бер вакытта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу янына бер хатын кыз килде. Һәм үз иренә зарланадыр, ләкин тавышын күтәрмичә. Аллаһ э, Айша радиаллаһу анха әйтә, мин ди якын торганда ишетмәдем нәрсә сөйләгәнен дә. Карагыз. Айша радиаллаһу янында торганда ишетмәде дә ул хатын-кыз пәйгамбәребезгә сөйләгән сүзләрен. Аллаһ Тәгалә ул хатын-кызга җавап бирде. Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кад сами'a Аллаһу кауля аллати туҗадилука фи зауҗиха ва таштаки иля Аллаһ. Аллаһ субхана ва тааля ул хатынны ишетте ди. Үз иренә зарлануына. 58 аят, 58 сүрә, 1 аят. Һәм моннан кызык бер вакыйга булды. Умар бин Хаттаб җитәкче булганда шул хатын кызны очрата. Һәм шул хатын кыз бөтен нәрсә сөйләгәнне тыңлап тора. Соңында кешеләр сорыйлар, син нишләп бу хатын белән шул, шул хәтлек озак, озак тордың микән? Ничек тә мин тормыйм. Анарга Аллаһ Тәгалә үзе җавап бирде ди. Ә мин нәрсә тыңламыйммы инде аны ди. Шуңа күрә бу беренче хис Аллаһ субхану ва тәгалә һәрберебез белән. Ва иза сәаләка ибади анни фа инни кариб. Әгәр дә минем колларым минем турында сораса, мин якын ди. Әгәр дә сорасалар, бирәм. Ләкин сорарга кирәк, оялмаска. Икенче нинди булырга бездә хис булырга тиеш җәмәгать? Без сезнең белән әгәр дә әйтсәләр, телефон аша безнең турында информация җыялар. Моннан информация җыялар, тегендә информация җыялар. Без куркып торабыз. Кара, болар да беләләр. Куркабыз аны, тырышабыз безнең турында мәгълүматны кешегә бирдертмәскә. Ә фәрештәләр Һәрбер сүзебезне һәм гамәлебезне язганны без гел онытабыз. Ягъни кеше контроленнан куркабыз, ә Аллаһның контроле турында онытабыз. Шуңа күрә шуны турында онытмаска кирәк. Икенче хис, Ул даими рәвештә Аллаһның контроле бар. Һәрбер гамәлебезгә карата. Һәрбер сүзебезгә карата. Шуңа күрә якыннарыбызны, туганнарыбызны, балаларыбызны берәр җиргә, берәр сәфәргә җибәргәндә әйтергә кирәк, улым, онытма, кайда гына син булмыйсың, Аллаһ Тәгалә сине барыбер күрә. Аллаһ Тәгалә даими рәвештә синең белән була һәм сине күрә. Шуңа күрә гамәлләреңне кылганда оятсын. Чөнки Аллаһ Тәгалә сине күрә. Оялсан, гөнаһ кылмассың, чөнки Аллаһ Тәгалә сине күрүче һәм сиңа ярдәм итүче. Чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху әйтә нәрсә? Аллаһка аны күргән шикелле гыйбадәт кылыгыз, һәм әгәр дә күрмәсәгез, ул сезне күрә, ди. Ихсан турында сүз барганда. Шуңа күрә бер галим әйтә, Аллаһ Тәгаләне түбәнсетмәгез, ди. Ни өчен? Чөнки, мәсәлән, әти кеше үз бала турында сөйли, балам шулай, тегеләй. Аннары берәр җинаять турында белә, менә бу арада, менә бу вакыйгада кем иң түбәнсетенгән булыр микән? Баламы, әти кешеме? Әлбәттә, әти кеше. Аллаһ Тәгалә безнең дә турында фәрештәләргә сөйли. Алар менә зикер итәләр, нитәләр дип әйтә. Безнең турында мәгълүмат аларга җиткерә. Һәм моннан тыш, шул Аллаһны үз вакытында искә алган кеше, дәрес алган кеше берәр җинаять гөнаһ кылса, монда да җәмәгать хәл бик начар. Үзебезгә әлбәттә кайта. Ләкин хәле бик начар булачак. Шуңа күрә кайда гына без булмыйк. Чөнки кайбер чакларда безнең тормышыбызда төрле авыр вакыйгалар булар. Бөтен кеше сине ташлый, проблема килгәч, иптәшләрең югала. Шул вакытта син үзең генә калган шикелле үзеңне сизәсең. Онытма, кеше китергә мөмкин. Аллаһ субхана ва тәгалә беркайчан синнән китмәс. Әгәр дә син Аллаһ Тәгаләдән борылмасаң, Аллаһ субхана ва тәгалә синнән беркайчан да борылмас. Чөнки Аллаһ субхана ва тәгалә даими рәвештә син туганнан хәтлек үлгәнчә кадәр синең белән, ул сиңа ярдәм итә, ул сиңа бөтен эшләреңдә ташламый. Һәм шул гамәлләрне кылганда да ул сиңа кулларыңны, аякларны, бөтен санап бетергесез нигъмәтләрне бирүче ул. Кешеләр түгел. Шуңа күрә беркайчан борыныңны аска төшермә. Аллаһ Тәгалә гел синең белән. Ә киткән кеше китә инде ул. Чөнки һәрбер кеше хаталана. Калган кала, киткән китә. Ә Аллаһ Тәгалә беркайчан да китми. Аллаһ Тәгалә синнән беркайчан да борылмас. Чөнки Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Иннәлләзина яхшауна раббахум бил гайби ләһум магфирату ва аҗрун кәбир." Хакыйкатьтә ди, Аллаһыны күрмичә, үз Раббысын күрмичә курка торган затларга, ди, кешеләргә бик зур гафу хакы әзерләнгән һәм зур әҗир саваплар әзерләнгән. 67 нче сүрә, 12 нче аять, җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп итсә иде, шул хисләр белән яшәргә. Иң беренче Аллаһ Тәгалә даими рәвештә безнең белән. Икенче, Аллаһының контроле дә даими рәвештә безнең өстебезгә. Шул турында да онытмаска Раббыз насыйп әйләсә иде. Чөнки шул контроль дә ул үзебезгә файда булып кайта. Ага, Аллаһның контролен сизәсең, димәк, гөнаһ кылмыйсың. Ага, Аллаһның контролен сизәсең, димәк, күбрәк изгелек кылырга тырышасың. Ага, Аллаһның контролен күрәсең, э, сизәсең, димәк, һәрбер гамәлеңне дә дөрес ният белән эшләрсең. Ә аларның нәтиҗәсен, шул һәрбер гамәлнең нәтиҗәсен син кыямәт көнне күрәчәксең һәм бик каты шатланырсың, чөнки алар сиңа җәннәткә керүгә сәбәп булып торырлар, иншаАллаһ. Субханәкә Аллаһумма ва бихамдик, ла илаһә илля әнт, валлаһу әгъләм.